أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Инде ил көннәребезгә тынычлык биреп, ил башларыбызга иман биреп, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә иман, ислам нурлары салып, Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезне дә бәхетле, сәгадәтле тормышта яшәвебезне һәм киләчәктә тагын да сәламәтле булып, ахирәттә дә сәламәт булырга насыйп итсен. Безнең шушы ислам динебездә Аллаһ Субхана Тәгаләнең шушы хезмәт итә торган, ягъни без шушылай Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла торган юлыбызда, безнең халкыбызда Аллаһ Субхана Тәгалә шундый бер күркәмлек кылган, бабаларыбыз арасыннан бик югары дәрәҗәдәге галимнәрне сайлап алган, алар ислам дине белән бик нык кызыксынганнар. Алай гына да түгел, әнә һәрдаим кабатлап киләбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сәхабәләрне җибәргәннән соң, биредә болгар бабаларыбыз да шушы Коръән аятләрен ишеткәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи чакыруны ишеткәч, Коръәннең аятен дә ишеткәч, әнә сәмигъна ва атагъна гуфранака раббана ва иләйкел масир дигән рәвештә Коръән аяты белән ишеттек һәм буйсындык. Итагать итәбез. Кабул итәбез дип шушылай Аллаһ Тәгаләнең динен карусыз кабул иткәннәр. Шуннан соң инде килә-килә югары дәрәҗәдәге әнә китаплар чыгарганнар, галимнәр булган, Болгари тәхәллүсле, тәхәллүс дигән төшенчә, ягъни кушаматлы Болгари, шушы яктан булган, үзләрен болгар дип санаган шушы бабаларыбыз, алар зур-зур галимнәр бик күп мәйдан тотканнар, ягъни күп урыннар яулаганнар, хәтта бөтен Хорасан якларында булсын, гарәп якларында булсын, Укыту, укытканнар, хәтта инде әнә беләбез Морат Рәмзи, Шакирҗан Тархани дигән кешеләр, шулай ук инде Кыяметдин хәзрәтләр, алар Мәккәдә, Мәдинәдә татарлардан булган, алар гарәп телен өйрәткәннәр, Коръәнне өйрәткәннәр халыкларга, олы, бик данлыклы бер мәдрәсәләр булган. Шулай ук биредә дә, мәсәлән, инде Әнә иң беренче китаплардан беләбез Иман шарты китабын, безнең болгар бабаларыбыздан калган кечкенә генә бик аңлаешлы гына анда хәрефләрне дә өйрәтә, гакыйданы да өйрәтә, намазны да өйрәтә, бөтен кирәкле бүгенге көнгә кирәкле булган кыска гына, кечкенә генә рәвештә өйрәтелгән болгар заманыннан калган китаплардан ул. Шулай ук бу гасыр башына килгәндә дә олы галимнәр пәйда була. Аяныч, кызганыч ки, Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушындый бер сынаулар биреп, безгә аларны әнә шушы динсезлек вакытында аларны әкрен-әкрен әкрен-әкрен юкка чыгара. Ләкин барыбер халык саклап калган һәм инде бигрәк тә мәшһүр булып таралган, араларында иң зур көч куйган шушы галимнәрен бездә истә калыр әнә Әхмәт Һади Максуди хәзрәтләре ул бик югары тырышлык бик көч куйган шушының белән инде аның гарәп теле китапларын карасак та гарәбият булсын мохтасар нахулары булсын шулай ук инде шифахиясе булсын гарәп теле буенча хәтта ул пединститутта да ул вакыттагы укыткан әле мәдрәсәләрдән соң да хәтта гәзит тә чыгарган Инде үзенчә яңа бер ысул тәкъдим иткән. Әнә аның китаплары Мөгаллим әүвәл, Мөгаллим сәни, Гыйбадәт исламия, алар инде мәшһүр булган халыкка бик тиз, җайлы иттереп өйрәтер өчен Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә шундый бер җайлы ысул, дингә якынаю ысулын җайлы иттереп шушы кеше аша китертергән. Инде без биредә безнең бара торган юлыбыз Әбу Хәнифә рахматуллаһи галәйһи мәзхәбе буенча, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте буенча яшибез. Чөнки аның мәктәбе буенча, мәзхәбе буенча сөннәтне аңлыйбыз. Башкача, башка төрле мәзхәбләр безнең безнең җирлектә кулланылмаган да. Һәм шушы мәзхәб буенча да кыска гына, аңлаешлы гына китаплар язылганын күрәбез. Һәм шушы Әхмәт Һади Максудиның бигрәк тә менә Гыйбадәт Гыйбадәте Исламия дибез. Шушы китап буенча без, әлбәттә, шактый гына өйрәнәбез дә һәм безгә динебезне тотып, бу дөньяда да сәламәт, сау-сәламәт яшәп, Аллаһ Тәгаләнең колы булырлык дәрәҗәдәге бер юлны алып барырга җитә һәм шул ук вакытта ахирәттә дә сәламәт булып калырга, җәннәткә эләгергә дә бик тиз керә торган, тиз аңлата торган әнә шушы китап, Гыйбадәте Исламия Әхмәд Һади Максудиның. Ни өчен гыйбадәте исламия кайбер мәсьәләләрдә мохтасар кудулыйлар бар, мохтасар викаялар бар, хидаялар бар, башка төрле китаплар бар. Ни өчен әнә анда кайбер мәсьәләләр гыйбадәт исламиядәге булган мәсьәләләр анда күренми дип әйтә кайбер кеше. Әлбәттә күренми, чөнки ул шушы Әхмәт Һади Максуди гыйбадәте исламиягә, мәрхүм Аллаһ Тәгалә урынын җәннәттә кылсын, ул шушы китапларны укыган, мохтасарларын да укыган, шулай ук теге Мәүсүлине дә укыган, Мәйданины да укыган, бөтенесен шушы кешеләрнең китапларын укыган, фәтаваларын да, татарханияләрен дә, фәтава хиндияләрен дә укыган, шәрхе румузларын да укыган, бөтенесен укыганнан соң халыкка шушының кадәр гыйлемне алып та барырга, бөтен булган фәтвалардан да кулланырлык һәм бөтен булган фәтвалардагы әҗер-савапны алырлык дәрәҗәдәге шушы гыйбадәт исламияне дә барлыкка китергән Аллаһының рәхмәте. Әнә иң беренче ул исламны аңлата. Нәрсә ди гакыйдә дип килә. Гакыйдә иң беренче гакыйдә, ягъни игътикад һәм аннан соң гамәл ди. Аерым-аерым шушыны аңлата. Ислам динен нәрсә икәнлеге. Ислам Аллаһ Тәгаләнең хак дине буенча гамәл кылу дигәнне аңлата ди. Аллаһ Тәгаләнең хак дине буенча гамәл кылуны аңлата. Башка бер нәрсәдер баш катырып утырасы юк. Аллаһ Тәгалә кушкан, аның хак дине бар. Шуның буенча син гамәл кыл. Шуның буенча яшә, тормышыңны алып бар. Ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан Мөхәммәд галәйһиссалату вәссәламгә, безнең пәйгамбәребезгә кешеләрне яхшылыкка өндәр өчен иңдерелгән дин. Ни өчен иңдерелгәнен дә аңлата. Кыска гына. Бернинди баш катырмыйча, теге кешеләрне саташтырмыйча, әллә нинди хәзер һәрбер кеше үзенчә аңлаган рәвештә ислам динен тәкъдим итмәкче була. Менә болай ул, төрле фәлсәфәгә кереп китәләр, тегеләй аңлатмакчы булалар. Кыска гына аңлата. Ул гамәл кылу, ул әнә яхшылыкка өндәү ислам дине. Аның хөкемнәре буенча гамәл кылган кеше дөньяда да, ахирәттә дә даими рәхәтлектә һәм иминлектә булыр ди. Ничек матур гына иттереп аңлата. Ислам диненең хаклыгына ышанган кеше мөмин мөселман була. Динебез ислам дине. Без әлхәмдүлилләһ һәр кайбыз, һәр кайсыбыз да мөмин мөселманбыз. Бу мөмин һәм мөселман турында бер заман бик каты талашулар булды. Мөмине өстенрәкме, мөселманы өстенрәкме дип. Ул гасыр башында да булган. Биредә инде теге бу дөньядан киткәннәр инде. Муфлихунов та, Фәйзрахман Саттаровлар да монсы мөмин өстенрәкме, мөселман өстенрәкме дип, ул талашулар бик каты булды. Безнең вакытларда да, мәсәлән, 90-нарда, 80-нәрдә шул вакытларда да булды. Хәтта инде бүгенге көндә генә тукталды. Ләкин Әхмәт Һади Максуди вакытларында, гасыр башында да шул булгандыр. Ул нәрсә ди? Шушыны катгый рәвештә кистереп куя, бәхәс калмасын өчен. Мөэмин мөселманнар бу турыда бәхәсләшмәсеннәр өчен кыска гына кистереп әйтеп куя. Без мөэмин мөселман. Мөэмин өстенме, мөселман өстенме дигәндә без мөэмин мөселман. Мөэмин дә, ягъни Аллаһ Тәгаләгә иман китергән, ислам дине буенча яшибез, гамәл кылабыз, димәк, мөэмин мөселман. Ягъни э, ислам сүзе үзе гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә ул буйсыну, тапшырылу, бирелү рәвешендә тәрҗемә ителсә дә, биредә әнә аңлата ислам дине ул Аллаһ Тәгаләнең хак дине буенча гамәл гамәл кылу дигәнне аңлата ди. Һәм инде әнә гамәлләрен дә шулай ук Гамәлләрне китерә аннан соң. Гамәл, ислам дине буенча кешеләрнең гамәлләре сигез төргә бүленә. Фарыз, ваҗиб, сөннәт, мөстәхәб, мубах, харам, мәкрух һәм мөстәкрах. Әгәр без шушыларны аера белмибез икән, әгәр без шушыларны куллана белмибез икән, димәк, әгәр дә син фарызыңны төшереп калдырсаң, бер гамәлеңне, фарыз синең кабул ителми. Ваҗибыңны төшереп калдырдың исә, бер гамәлдә ваҗиб дәрәҗәсе төшеп калды исә, син аның өчен бер җәза түләргә, җәза кылырга тиеш. Җәзаны ничек бирәбез, ничек түлибез штрафны? Сәҗдә сәһү намазда булса, хаҗда төшеп калган булса, корбан чалабыз. Яки бер ниндидер бер садака фидия рәвешендә бирәбез. Җәзалар шушының төшеп калса. Сөннәт төшеп калса, мәсәлән, куркыныч юк, ләкин сөннәт даими рәвештә Белә торып, сөннәтне калдырып барасың икән, ул вакытта син Мөхәммәд салләллаһу шәфәгатеннән мәхрүм калдың, кыямәттә син шуның кадәр үк теге гамәл-гыйбадәт белән килсәң дә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи әнә әйтә бит үзенең бер сөйләгән сүзендә, хәдисендә, гамәлегезгә таяна күрмәгез, гамәлгә таяну ул суга таянган кебек ди. Аллаһы Тәгаләгә гамәлгә гамәлгә карап кертми җәннәткә ди. Нәрсә белән кертә ди? Үзенең лотфы-кәрәме белән, фазлы-рәхмәте белән кертә, ди, җәннәткә. Сине дәме ди, я Расуллаһ, диләр сәхабәләр. Мин дә ди, шулай гына керәләм. Аллаһ Тәгаләнең фазлы рәхмәте булмаса, мин кермим ди. Димәк, нәрсә? Аллаһ Тәгаләнең фазлы рәхмәте каян килә? Мөхәммәд саллаллаһу әгәр дә мән ютигыр расул факат атагаллаһ ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сөннәтен тоткан кеше генә Аллаһ Тәгаләгә иман китергән булып санала, Аллаһ Тәгаләгә итагать кылган булып санала. Димәк ки, сөннәтне даими рәвештә белә торып калдырабыз икән, мәхрүм булабыз. Димәк ки, без Аллаһ Субхана Тәгаләнең ачуына дучар булабыз. Мин сезгә пәйгамбәр җибәрдем, сез аңа ияргә куштым. Ва расул ва лакум фи расулилла усватун хасанатун дип әйттем. Сез аны тотмадыгыз ди. Шулай ук әнә мөстәхәб, мөстәхәб гамәл Нишләп ди, Кудурида, мәсәлән, мөстәхәбкә керткән, Гыйбадәтел Исламиядә шуны сөннәт дип әйтә ди. Мөстәхәб шул ук сөннәт бит инде ул. Пәйгамбәребез саллаллаһу кылган гамәле ул мөстәхәб. Ул аны үзенә тиешле кылган. Безнең өчен мөстәхәб кылган, ирекле кылган безгә дә. Ләкин ул да бит сөннәт. Шуңа күрә аны мөстәхәбне, ягъни без бер төрле аңласак та, ул икенче төрле башка җирләрдә башка галимнәр башкача тәкъдим итсәләр дә, мәсәлән, нәфел дип килә кайбер фикх китапларында, сөннәтләр. Дүрт рәкәгать өйлә намазының сөннәте. Әгәр дә ана нинди рәвештә, катгый рәвештә безгә белгертелгән сөннәт. Әгәр дә хәтта без, мәсәлән, сөннәткә өлгермәдек тә, фарызга килеп кушылдык та, иң беренче ни эшлибез? Фарызны укып бетергәннән соң, иң беренче, әгәр дә вакыты чыкмаган икән, өйлә вакыты, без иң беренче шушы дүрт рәкәгать сөннәтне каза кылабыз. Сөннәтне каза кылабыз, фикх буенча. Аннан соң гына соңгы вакыт сөннәтен укыйбыз, ягъни ике рәкәгать сөннәтен укыйбыз. Менә шуңа күрә фарызларында фарыз гамәлне кылган кеше саваплы, кылмаганы гөнаһлы, аның фарызлыгына тиешле булганына ышанмаган кеше кяфер, имансыз була. Фарыз гамәлләр ислам диненең хаклыгына ышану кебек, көн саен биш вакыт намаз уку, Рамазан аенда ураза тоту, ел саен малның зәкәт, малның зәкәтен бирү, мөмкинлеге булган кешегә гомерендә бер мәртәбә Мәккәи Мөкәррәмә шәһәренә барып Хаҗ кылу һәм башка шуның ишләр. Ваҗиб гамәлне кылган кеше саваплы, кылмаганы гөнаһлы. Тегесендә кылмаганы олы гөнаһка дучар булса фарызда, биредә гөнаһлы булды. Аның ваҗиблегенә тиешле булганына ышанмаган кеше олы гөнаһка батты. Мәсәлән, витр ваҗиб дибез без. Әбу Ханифаның шәкертләре бөтенесе шушыны исбатлый, ваҗиб ди витрны. Әгәр дә витрны ваҗиб түгел икәнлегенә берәр, берәрсе аңламаган рәвештә, шушы мәзхәб, мәзхәбне танымаган рәвештә, яки ул Шәфигый мәзхәбендә булып та, аланы аңлап, аларда өйрәнеп, шушы мәзхәбне чәйнәп бетереп, шушылай аңлаган рәвештә килеп сөйләсә, ул вакытта башка әле. Бүгенге көндә килеп, ул ваҗиб түгел дип әйтә икән витрны, нәрсә ди, олы гөнаһка батты. Ваҗибны. Шулай ук ваҗиб гамәлләр, витр һәм гаит, ураза, корбан бәйрәмнәре намазларын уку, фитр сәдакасын бирү, корбан чалу, Коръәндәге һәрбер сәҗдә аятларын укуга яисә ишетүгә сәҗдә тиләвәт кылу кебек, мәсәлән. Сөннәт. Сөннәт гамәлен кылган кеше саваплы була, әмма кылмаганы гөнаһлы булмаса да, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шәфәгатенә ирешми, яклавына. Сөннәт гамәлләр, яхшы эшләрне бисмиллаһ сүзе белән башлау кебек, мәсәлән, әнә шушы намазларның да сөннәтләре бар һәм башкалар һәм башкалар. Мөстәхәб гамәлне кылган кеше саваплы була, кылмаганы гөнаһлы да булмый һәм кыямәт көнендә моның өчен шелтәләнми дә. Шелтәләнми дә. Шулай ук тагын мөбах бар. Мөбахны да без белергә тиешбез. Мөбах гамәлне кылган яки кылмаган кеше саваплы да, гөнаһлы да түгел. Мөбах гамәлләр ул хәләл ризыкларны туйганчы ашау яки эчү, утырган кебек, басып торган кебек, зарарсыз сүзләр сөйләшкән кебек менә мөбах. Харамны белергә тиешбез. Харам, ягъни гамәл кылучы олы гөнаһка батты. Мондый гамәлләрне эшләргә ярый, хәләл дигән кеше кяфер була, харамны хәләл дип чыгарса. Харам гамәлләр кешене яисә хайванны җәберләү, кеше үтерүләр, гайбәт сөйләүләр, урлау, исәпкә чишемлекләр, зиналар, башкалар менә шундый әти-әнине хөрмәтләмәү. Мәкрух гамәлне кылган яки дөрес дигән кеше гөнаһлы була. Мәкрух һәрдаим шуны белә торып кабатласа, мәсәлән, ул инде олы гөнаһка да күтәрелүе мөмкин, чөнки мәкрух дип әйтеп торган вакытта бер туктаусыз аны кабатлаганда, әнә мәкрухларны белергә кирәк. Шулай ук, иншалла. Шулай ук мөстәкрах гамәлне кылган кеше гөнаһлы булмаса да, әдәпсезлек кылган була. Менә шушы мәсьәләләрне без өйрәнәбез. Шушыларны матур гына иттереп аңлаткан, ягъни Әхмәд Кади Максуди да Гыйбадәт Исламиядә. Әгәр дә шуны белсәк, шушы әле санап киткәннәрне, ислам дине нәрсә ул, шушы гамәл ничек була ул, гамәл нинди төргә бүленә ул, шушыларны белмәгән килеш бүгенге көндә менә бүген бөтен саташулар, бүген мөэмин мөселман өммәте арасындагы саташулар шушыларны белмәгәнгә, өйрәнмәгәнгә күрә. Ни өчен өйрәнмибез? Ни өчен? Ялкаулык. Авыр. Китап уку авыр. Рәхәт бит хәзер. Бүгенге көндә бигрәк тә телефоннан ачтың, нинди соравың бар, сорауны ачасың да, шул сорауга җавап табасың. Ләкин телефонның теге ягында шайтан утырамы, адәм утырамы, белмисең, сиңа язып утыручы. Җәннәткә керәм дип, җәһәннәмгә барасың, Алла сакласын. Шуңа күрә әнә гыйлемне өйрәнергә кирәк һәм инде безгә дә гыйлемне төгәл иттереп өйрәнер өчен кыска гына аңлаткан китаплар бар. Аллаһумма тәкаббал минна иннәкә әнтәс сәмигул алим ва туб алейна я Маулана иннәкә әнтәт тәввабур рахим. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабан нар.